Білім дүниясы. Біздің программа көптен түгел өткен космос атналығына һәм халықара астрономия күніне бағышланған. Бүгінгі программада Йылдызлар турындағы фән. Қазанда астрономия нишек барлыққа келді һәм нишек үсә. Көккә сәяхәт. Қазан астрономия мәктәбе традицияләрен қайда саклый? Мәктәптә укыталар. Ни өчен астрономия мәктәп программасыннан алынған һәм ул хәзер ничек әйләнеп кайта? Табигатьнең иң серле күренеше йылдызлы күктер мөгаен. Ул кешене һәр вакыт җәлеп итә. Күктәге объектларны, йылдызлар хәрәкәте законнарын астрономия өйрәнә. Галәм турындагы фән узун юл узды. Николай Коперник, Галилео Галилей, Иоганна Кеплер, Исаак Ньютон исемнәре һәркемгә мәгълүм. Бу кешеләр астрономия үсешен фән буларак тәкъдим иттеләр. Казан университеты галимнәре дә фәнгә үз өлешләрен керттеләр. Астрономия кафедрасы биредә иң борынгы. Аңа 1810 елда немец галиме Йозеф Литров нигез салган. Аның иң яхшы укучылары Иван Симонов һәм Николай Лобачевский. Казан университетында астрономия ничек үсеш алган һәм хәзерге вакытта югары уку йортында заманча галимнәр ни белән шөгыльләнә? Бу хакта Гөлинә Шаймуллина сөйләячәк. Говорили, что создатель гелиоцентрической системы Коперник. Гелиоцентрик системаны, ягъни планеталарны кояш күчәрендә әйләнүен борынгы Греция заманында фаразлаганнар. Россиядагы беренче астрономнарны Казанда әзерләгәннәр. Бу һәм башка бик күп мәгълүматны алар беренче мәртәбә ишетә. Чөнки әлеге лекция булачак астрономнар өчен киреш дәрес. Среди первых студентов зачисленных, это было не очень много. 28 человек было зачислено. Университетта астрономнарны 1810 елда әзерли башлыйлар. Бу өлкәдә үз белгечләре булмагач, укыту өчен Австриядән Йозеф Литров исемле галим чакыртыла. Аның лекцияләрен тыңлаган студентлар арасыннан Николай Лобачевский һәм Иван Симонов кебек танылган галимнәрне аерып була. Беренчесе Евклид булмаган геометрияга нигез салса, икенчесе Антарктиданы ачу экспедициясендә катнаша. Шунысы мөһим, Беллисгаузен һәм Лазарев җитәкчелегендәге бу фәнни сәяхәттә Иван Симонов бердән-бер галим була. Казан университетында астрономия юнәлеше буенча укырга теләүчеләр һәрчак күп булган. Аларның саны бигрәк тә зур фәнни ачышлардан соң арта. Дөньяда беренче җирнең ясалма иярченен җибәрү вакыйгасы шуңа бер мисал. 4 октября 1957 года золотыми буквами вписано в историю. В этот день Советский Союз осуществил запуск первого искусственного спутника Земли. Многие преподаватели, которые преподавали нам, когда я учился, они как раз пришли в астрономию. Мин укыткан бик күп мөгаллимнәргә нәкъ менә бу вакыйга зур тәэсир ясый. Алар бирегә укырга керергә була. Академик, астрофизик Наил Сәхибуллин шундыйлардан. Университетта эшләү дәверендә ул йолдыз атмосфераларының физикасы юнәлешен өйрәнүче мәктәпкә нигез сала. Биредә йолдызларның химик күрсәткечләрен атмосфералары исәпләнелә. Әлеге мәктәп илебез астрономиясының алдынгысы булып санала. Кафедрадагы укыту процессы да аның нигезләренә таянып алып барыла. Бүгенге көндә астрономнарны илебезнең 4 югары уку йортында әзерлиләр. Казан федераль университетыннан кала әлеге юнәлештәге белем Мәскәү дәүләт университеты, Санкт-Петербург дәүләт университеты, Урал федераль университетында бирелә. Республика астрономнары үзләренең фәнни кызыксыну юнәлеше белән аерылып тора. Аларны беренче чиратта ай өслеге, күк җисемнәре һәм метеоритларның хәрәкәте, йылдызлар төзелеше һәм аларның физикасы кызыксындыра икән. Казан астрономнары ачкан күк җисемнәре галимнәрнең фамилияләрен йөртә. Мисал өчен Дубяга, Емельяненко, Крат, Лобачевский, Мартынов дип аталган кометалар бар. У нас есть хорошо развитая инфраструктура. Безнең кафедра инфраструктурага бай шәһәр читендә обсерваториябездә үзебезнең планетарий бар. Моннан кала бер күзәтү базабыз дөньяның иң зур обсерваториясендә Төньяк Кавказда урнашкан. Төркиядә 1000 диаметрлы көзгеләре булган зур телескопыбыз бар. Ул безгә көньяк ярым шардагы йолдызларны өйрәнергә мөмкинлек бирә. Бүгенге көндә кафедрада 200-гә якын студент белем ала. Быел 25 кеше кабул иткәннәр. Аларның 3-се чит илләрдән, Абхазия, Мисыр, Нигериядән килгәннәр. Бу Казан федераль университетында бирелгән белем дөнья күләмендә югары бәяләнә дигән сүз. Булачак астрономнарның укулары 6 елга каралган. Бу дәвердә алар санап үтелгән күзәтү базаларында практика үтә. Тырыш студентларны биредә үзләренә эшкә алып калалар икән. Киләчәктә үзләрен мөгаллим буларак күрүчеләр белемне аспирантурада дәвам итә. Как раз к этому подходим. С одной стороны,
стороны у нас находится объектив. Иярченнәр һәм электрон карталар төзү белән мавыгучылар кафедраның геодезия юнәлешен сайлый ала. Биредә беренче дәресләрдән үк җирлекнең координата нукталарын үлчәүче тахиометрда эшләргә өйрәтәчәкләр. Биредә уку бакалавриат һәм магистратурага бүленгән. Студентлар кайсы гына юнәлешне сайласа да үз профильләреннән кала тирән тел рәвештә физика һәм математиканы өйрәнәчәк. Бәлки фәнни кызыксынулары да бу өлкәләр белән бәйле булыр. Я инде телескоптан күзәткәндә моңарчы билгеле булмаган космик күренеш, планеталарны ачып куярлар. Монысын инде вакыт күрсәтер. 16 күк объекты Казан астрономнары хөрмәтенә аталган. Мәсәлән, ай кратерларының берсе Дюбяга гаиләсе исемен йөртә. Нәкъ менә Дмитрий Дюбяга Казан астрономия мәктәбенә нигез салучы. Аның тагын бер казанышы Казаннан 20 километрда икенче обсерватория төзүе. Ул рус астрономы Василий Энгельгард исемен йөртә. Казанда обсерваторияның Мәскәүгә караганда иртәрәк барлыкка килүен бәлки күп кенә кеше белми торгандыр да. Хәзер Казан обсерваториясе фәнни-популяр мәгариф үзәге буларак хезмәт итә. Биредә экскурсиягә килгән балалар йолдызлы күк серләре белән генә танышып калмый, фән белән дә кызыксынуларын дәвам итә. Камилә Насибуллина анда булып кайтты. Обсерватория Октябрьский поселогында диңгез дәрәҗәсеннән 92 метр биеклектә урнашкан. Киләчәктә объект фәнни белем бирү һәм күңел ачу объекты астропаркның бер өлеше булыр дип көтелә. Обсерватория базасында заманча планетарий төзелгән. Элек Совет чорында планетарий Казанда урнашкан булган, әмма ул ябылган. Яңа планетарийны шәһәр читендә төзергә булганнар. Шәһәр утлары йолдызларны күзәтүгә комачаулый, төнге күзәтүләр үткәреп булмый. 2014 елдан бирле планетарийда мәктәп укучылары, студентлар, барлык теләүчеләр өчен дә экскурсиялар үткәрәләр. Демонстрациялар залында кунакларны тарихи һәм заманча экспонатлар белән таныша алалар. Монда хәтта чипшин метеорит та бар. Залның бер өлеше космонавтика темасына багышланган. Экспонатлар космонавтларны укыту өчен кулланыла торган җиһазлар. Аларны обсерватория хезмәткәрләренә бүләк иткәннәр. Марат Зигидуллин биредә экскурсовод булып 4нче елын эшли инде. Мин һәр вакыт космос белән кызыксына идем. Астрономия турында китапларны кичкенәдән үк йоклыгып укыйм ди. Надеюсь, что у многих мои экскурсии Минем һәм башка лекторларның экскурсияләре күпләрдә космоска карата кызыксыну уятыр дип ышанам. Бәлки алар күк белән мавыгып китеп, космос аларның һөнәри эшчәнлегенә әйләнер. Мин кешеләрнең галәмне өйрәнүләрен телим. Бу минем миссияләрнең берсе. Венера Бельникова астрономия дәресләрен мәктәпләрдә кире кайтуына бик шат. Планетарий күбрәк мәктәп балалары, студентлар өчен исәпләнгән ди. Астрономия очень интересный предмет, но можно начинать... Астрономия бик кызыклы фән, аны теләсә кайсы яшьтә дә өйрәнергә була. Әмма аңлы рәвештә космосны мәктәп яшендә өйрәнә башларга кирәк. Хәзер астрономияны мәктәпләргә кайтаралар, әмма укытучылар әзерләргә өлгермәгәннәр әле. Моның белән КФУ да шөгыльләнәләр. Как раз вот этим занимаются и в КФУ. Казан обсерваториясында астрономия белән кызыксынган кешеләр өчен көндезге һәм төнге сәгатьләрдә экскурсиялар үткәрелә. Чара 2 өлешкә бүленгән. Космос һәм галәм темасына багышланган лекция һәм фильм карау. Кинотеатрлардагы экраннардан аермалы буларак планетарийның экраны полнокупольный дип атала. Шул хисаптан фильм атмосферасына тулаем чумасын. Обсерватория территориясында 12 телескоп урнашкан. Аларга төнге экскурсиялар вакытында гына карарга була, чөнки көндез йолдызлар күренми. Планетарийның миссиясе астрономия, космонавтика, фәннәр һәм технологиялар белән кызыксыну уяту, шул рәвешле фән үсешенә ярдәм итү. Астрономия дәресе мәктәпләргә 1 ел элек әйләнеп кайтты. 10 ел элек бу фән мәктәп программасыннан төшерелеп калдырылган иде. Советлар Союзы таркалганнан соң да мәктәпләрдә астрономия мәҗбүри булудан туктады. Аңа физика дәресләреннән 1 генә сәгать бүлеп бирделәр. Кешене галәмгә беренче тапкыр җибәргән илдә астрономияны мәктәптә өйрәнү мөмкинлеген шикләгәннәр. Ә бит балаларның күк белән кызыксынуы 10-13 яшьтән барлыкка килә. Астрономиядән башка кеше белем офыкларын киңәйтүдән мәхрүм ителә. Бу фән булачак инженерлар өчен дә, язучылар өчен дә бик мөһим.
Әмма Казанда астрономия уку процессының мөһим өлеше булган мәктәпләр кала. Астрономия кафедрасы укытучылары ярдәме белән бу дәрес укучыларда иң яраткан фәннәрнең берсе булды һәм шулай булып та кала. IT-лицейда астрономия дәресләренең ничек узуы турында Гөлназ Мирхәлилова сөйләр. Галәм, күк җисемнәре, планеталар хәрәкәте, астрономия дәресе белем горизонтларын киңәйтә. Парта артында утырып космосны өйрәнергә мөмкинлек бирә. Күктәге күренешләрнең сирен аңлата. Мин кич белән кояшның нисәгә кызыл икәнен белмәгән идем, ләкин дәресләрдә белдем. Менә көндез кояш нурларына җылырак икән атмосфераны үтергә, ә кич белән аңа ул узак үтә, атмосфера озыная. Шуңа ул үткәндә атмосфераны кояш нурлары азак үтеп, шуның өчен без аны икенче төстә итеп күрәбез. Минем астрономияның иң яраткан темасы ул йолдызлык. 88 йолдызлык бар, 89-нчы созвездие табырга мөмкин түгел. Бик озын тәнәфестән соң астрономия дәресе мәктәп программасына кире кайтты. 2006 елда бу фәнне укытуны туктатканнар иде. 2017дә кабат галәм дәресләрен бирә башладылар. Астрономиянең торгынлык чоры эзсез узмаган. Дәреслекләрне камилләштерәсе бар. Бөтен Россия балалары шушы китап белән укый башлады 2017 елда. Бу китапта астрономияны яхшырак белгән балалар бик күп ялгышлыклар тапты. Бу инде үзебезнең авторның ялгышлыклары түгел, ул печатать иткән вакытта шундый ялгышлыклар киткән. Бик күп еллар буена менә Левитанның китабы буенча без укыган идек. Бу китапта әйбәт, балаларга олимпиадаларга әзерләнгән вакытта бу китаптан да бик күп мәгълүматлар алырга була. Тик бу китапларга галәмдәге соңгы еллар ачышлары кермәгән. Шуңа күрә хәзер Россиянең 13 төбәгендә яңа астрономия дәреслеген сыныйлар. Казанның IT-лицейда бу тәҗрибәдә катнаша. Уку елы ахырында китапка карата фикерләрен әйтергә тиешләр. Бу 1-2 елда гына ясалган ачышлар, 1-2 елда гына булган рәсемнәр, фотографиялар бит монда бик күп. Менә шушы фотографиялар бик зур балаларга бик зур файда. Очень здорово, что уроки астрономии. Астрономия дәресләренең мәктәпкә кире кайтуы бик куанычлы хәл. Космоска беренче булып очкан ил мәктәптә космосны өйрәнергә тиеш. Безнең астрономия укытучыбыз да галәмдәге иң яхшы укытучы. Астрономия онытылган 10 еллыкта да Сөембикә Гайнетдинова үз фәненә тугры калган. Факультативлар түгәрәкләр үткәргән, белемен арттырган. Астрономия мәктәпләргә кире кайткач, үз тәҗрибәсен башка мөгаллимнәргә өйрәтә. Мин үзем дә бик космонавт буласым килгән иде. Парашютный спорт белән дә заниматься иткән идем. Әнием генә рөхсәт итмәде. Мин 27 космонавтны лично беләм. Космонавтика минем өчен весь мир. Сөембикә Гайнетдинова укучылар арасында фән юлыннан китеп, яңа йолдызлар ачучылар бар. Астрономия буенча Татарстан һәм Россия күләм олимпиадаларда җиңүчеләр күп. 8-нче сыйныфтан бирле астрономия белән шөгыльләнәм. Бу фәнне яратам. Олимпиадаларда җиңәргә шул ярдәм итә. Ерак планеталар, галактика, йолдызлыклар, метеор яңгыры. Барысы да мавыктыргыч, серле, кызыклы. Тик бу белемнәрнең тормышта кирәге чыгармы? Аларның гамәли кулланышы бармы? Я могу поддержать любую беседу ночью. Төнлә бик кызыклы әңгәмә кора беләчәкмен. Кайда нинди йолдыз барлыгын, галактиканың кайда икәнен күрсәтә алачакмын. Геодезик белемнәремнең әлбәттә кирәге чыгачак. Кайсы көнне күктә нинди кызыклы күренеш буласын алдан әйтә алырмын. Вот смотришь в темное небо и хоп. Менә күккә карап торасың һәм синең күз алдында бик зур тизлек белән йолдыз атлы. Мин шул вакытта гел теләк телим. Астрономия матурлыкны күрсәтә. Тормышта бу да бик кирәк. Файдалы казылмалар табу, карталар төзү, элемтә алымнарын киңәйтү. Буларның берсе дә астрономия ярдәменнән башка мөмкин түгел. Астрономия дәресе мәктәп программасында һәрвакыт булырга тиеш. Әлеге тармак белгечләре шулай дип әйтә. Астрономияны белгән, йолдызларны таныган кеше бөтен техника эштән чыккан чиракта да җир шарында адашмаячак. Безнең сюжетлар турында фикерләрегезне, шулай ук сезнең мәктәптән яңалыклар көтәбез. Йолдызларга караган кеше югалмый. Леонардо да Винчи сүзләренә кушылабыз һәм бернигә дә карамастан үз максатыгызга ирешүегезне телибез. Исән-имин булыгыз.